Исән мәсіз эфирда яңалыклар чыгарылышы студияда Лилия Гатина алга таба кайбер темалар турында. 54-16 йортында яшаучылар безнең ишегалды программасы буенча канагать түгел. Моның сәбәбе нидә? Кисәтелгән димәк хәбәрдар. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре бакча участоклары буенча рейдка чыктылар. Ата-аналар бала өчен үрнәк язгы каникуллар профилактик чарасы кысаларында Чаллыда иминлек маршруты шәһәр онлайн квесты уза. Татарстанда соңгы тәүлектә коронавирус инфекциясы юктыруның 283 яңа очрагы ачыкланган. Татарстан Республикасы сәламәтлек саклау министрлыгының матбугат хезмәте хәбәр иткәнчә, 46 кеше хастаханәгә озатылган. 18 яшькә кадәрге балалар 70 кеше дип искәртеләр ведомстводан. Иң күп авыручылар Казанда 86 кеше һәм Ярчаллыда 29 кеше. Шулай итеп 25 мартка Татарстан буенча 124,300 четерелгән, 1006-сы узган тәүлектә. Чаллылар 2 лагерга аерылды. 54-16 йортында яшаучылар безнең ишегалды программасы буенча 2022 елда узачак архитектура проектыннан канагать түгел. Алар белән безнең төшерү төркеме очрашты. Чаллы Рәшидә Хаҗиева 54-16 йортында 6 елдан артык яшим. Елдан-ел аларның ишегалларының торышы начарлана бара. Безнең ишегалды республика программасы җирле халык өчен коткару чарасы булды дип саный шәһәрдәшебез. Ниһаять, юллар киңәйтеләчәк. Ни скорый не подъехать не может. Ну, например, даже и милиция, полиция должна подъезжать, когда иногда тут просто заставят машинами, и даже с коляской невозможно проехать. А нужно обязательно дороги расширять. Әмма йортта яшәүчеләрнең барысы да булачак үзгәрешләргә шат түгел. Ирина Маринина фикеренчә, юлны киңәйтү ишек алдында яшел зоналарны юкка чыгарачак. Чаллы үз йорты янында чәчәкләр һәм агачлар утырткан. Әлеге матурлык урынына парковка аның өчен шәхси фаҗига. Сейчас этот проект, да? Кто такой выдумал вообще расширение дороги? С кем согласовали, да? Нас спросили, нам это надо? Ладно, у них намечается 3 метра от конца дороги туда расширение, 5 метров от конца дороги туда, во двор, 5 метров с этой стороны. Остается клочок земли. Без деревьев, без елок. Әмма безнең ишегалды программасы вәкилләре күпчелекнең фикерен исәпкә ала. Күпчелек халык парковка урыннары санын арттыруны сорый дип аңлатты проект архитектора. Юлдан тыш ишегалдында күп нәрсә яхшы якка үзгәрәчәк. Поэтому, чтобы разместить оборудование, детские мафы, горки, качели, карусели, нам необходима территория. Вот эта территория напротив первого-второго подъезда, она, так как площадка будет дальше располагаться от парковки, то есть парковка и детская площадка не будут спорить с друг другом и как можно дальше друг от друга будут располагаться. Исегезгә төшерәбез, 2022 елда безнең ишегалды программасы буенча Чаллыда 119 йорт яны территориясе яңартылачак. Төзекләндерүнең йомгаклау схемаларын апрельдә һәм ишегалдында урнаштырачаклар. Аларны очрашуда архитекторлар һәм район хакимияте тәкъдим итәчәк. Лилия Гатина, Арина Шамина, Айдар Мусин, яңалыклар. Кисәтелгән димәк хәбәрдар. Ярчаллыда янгын куркынычсызлыгын профилактикалау кысаларында гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре бакча участоклары буенча рейдка чыктылар. Күп кенә чаллылар күбесе ел әйләнәсе бакчада яши. Аларга гадәттән тыш хәлләр вакытында гамәлләр тәртибен искә төшерделәр һәм янгын турында хәбәр бирүче җайланмалар урнаштырдылар. Хәбәрчебез инспекторлар белән бергә энергетик бакчачылык ширкәтендә булып кайтты. Галина Белова вакытының күп өлешен үзенең бакчасында үткәрә. Кар эреп бетмәсә дә, пенсионер инде киләсе бакча сезонына актив әзерләнә. Аның сүзләренә караганда, йортта янгын хәбәрчесе кирәк. Шуңа күрә гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләреннән мондый бүләккә ул бик шат. Я послушала, как он звенит, это и ночью разбудит любого, если что-то не так. Это хорошо. С датчиками спокойнее, это само собой. Хәтта бераз гына төтен чыккан вакытта да янгын хәбәрчесе хуҗаларга куркыныч турында кисәтеп көчле тавыш чыгара. Беренче чиратта мондый җайланмаларны пенсионерлар һәм ялгыз кешеләр яшәгән йортларга урнаштыралар. Бакчачылар белән аңлату әңгәмәләре үткәрделәр һәм аларга ашыгыч хезмәтләрнең телефон номерлары һәм янгын чыккан вакытта гамәлләр тәртибе белән белешмәлекләр тараттылар. Моннан тыш аларның бакча йортында игътибар итәргә кирәкле урыннарны күрсәттеләр. Сотрудникам пожарной охраны постоянно идет профилактика пожаров.
направлена на пропаганду также установки автономных пожарных извещателей. Вот на сегодняшний день председатель садового товарищества «Энергетик» приобрела пожарный извещатель, который попросила установить пожилым гражданам. На сегодняшний день в садовом товариществе «Энергетик» установили в 4 домовладениях 8 пожарных извещателей. Янгын хәбәрчеләре күп тапкырлар үзләренең нәтиҗәлелеген исбатлады. Республика гадәттән тыш хәлләр министрлыгы мәгълүматларына караганда, бу җайланмалар ярдәмендә 2016 елдан 2021 елга кадәр генә дә 84 янгында 171 кеше, шул исәптән 66 бала коткарылган. 6 ел эчендә Татарстан президенты республика социаль программасы буенча 283 меңгә якын янгын хәбәрчесе урнаштырылган. Лилия Гатина, Руслан Бикмухаметов, Айдар Мусин, яңалыклар. Ата-аналар бала өчен үрнәк язгы каникуллар профилактик чарасы кысаларында Ярчалы шәһәрендә иминлек маршруты шәһәр онлайн квесты уза. Балалар арасында юл транспорт һәлакәтләрендә имгәнүләрне кисәтү максатыннан үткәрелүче тестларда угучыларның әти-әниләре дә катнаша. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. 2022 елда шәһәр юлларында 11 бала зыян күргән, 1 бала һәлак булган. 12 юл транспорт һәлакәтенең 10сында яшь чаллылар, җәяүлеләр булган. Алда язгы каникуллар, шуңа күрә ЮХИДИ хезмәткәрләре балалар катнашында юл транспорт һәлакәтләре куркынычын киметергә һәм аларга юл хәрәкәте кагыйдәләре турында искәртергә тырышалар. Вот есть ссылка для детей, да, нажимаем на ссылочку, дети проходят тест. Автоинспекторлар шәһәр ата-аналар комитеты белән берлектә иминлек маршруты дигән гаилә онлайн квесты оештырдылар. Условия очень просты. Нужно детям, школьникам от 7 до 16 лет и их родителям, законным представителям, пройти тестирование или ответить на вопросы на тест. Тест 3 минуттан да артмаячак ди оештыручылар. Моннан тыш автоинспекторлар шәхсән шәһәр мәктәпләренә барачаклар, инструктажлар һәм практик дәресләр үткәрәчәкләр. Сотрудники госавтоинспекции призывают участников дорожного движения не проходить мимо детей, нарушающих правила дорожного движения. Водителям следует быть особенно внимательными, проезжая вблизи детских учреждений и игровых площадок, так как перед автомобилем в любую минуту может внезапно появиться ребенок. Родителям необходимо неукоснительно соблюдать правила перевозки несовершеннолетних пассажиров. Юл хәрәкәте кагыйдәләрен даими кабатлау бик мөһим, иминлек маршруты гаилә онлайн квесты балаларның белемнәрен тикшерергә ярдәм итәчәк. Тест үтү өчен ссылканы шәһәр ата-аналар комитеты социаль челтәрендә табарга була. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, Ленар Султанов, яңалыклар. 26 март көнне Чаллы шәһәрендә Идел буе Болгар дәүләтендә исламны кабул итүнең 1100 еллыгы кубогына мөселманнарның татар милли көрәше һәм кул көрәше буенча берләштерелгән бөтен Россия турниры узачак. Ярышта Татарстан һәм янәшә регионнардан 100гә якын спортчы катнашыр дип көтелә. Турнирны ачу тантанасы Татарстан Республикасы мөфтие Камил хәзрәт Самигуллин катнашында узачак. Бәйгенең ачылышы тантанасы иртәнге 10да, катнашучыларны теркәү иртәнге сәгать 8дә башлана. Ярышлар шәһәребезнең Вити спорт комплексында узачак. Көрәшкә 18 яшы тулган, физик яктан әзер һәм намаз уку кагыйдәләре буенча тест узган мөселманнар кертелә. Көрәш 65, 75, 85, 95, 105 һәм 105 килограммнан артык категорияләрдә. Кул көрәше 65 килограммга кадәр 85 һәм 85 килограммнан артык категорияләрдә узачак. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатин сезнең белән сау булышам, исән-мин булыгыз. С 30 марта по 2 апреля приглашаем на выставки «Леспром», «Деревообработка», «Мебель-2022», ВЦ «Экспокама». 27 марта. Елена Ваенга в концертном зале имени Сары Садыковой.